Gözlerimde minem nurlar gibi sıman nursuz kolla kebek jırlarımda sözler ey süyüklüm senin hisen minim üçün ali hamman zenger tuman senin hisen zenger tuman Уйны старасыз. Bu mizgilni matur kızık mizgillerine әлі xətirgə alacaqsınız. Şunun için keyiflenip oynağız, dertlenip oynağız. Uğuşlar sizge. Маузер Обы Гиниатуллин, Ильяс Хасанов, Таштабанова Фериде Якуповна. Узган ел охыры безнең яраткан хезмәттәшләребезне, дусларыбызны алып китте. Әлеге кешеләр Татар КВН лигасын уйлап табып, безне яхшы якка үзгәртте. Юмор аша яшәргә өйрәтте. Без алар белән бергә киләчәккә зур планнар корайдык. Маузер Обы Татарстан белән Башкортстанны бәйләде. Ильяс Хасанов безне иҗади яктан үстереп торды. Ферида Якуповна һәр чак үзенең мәхәббәтен өлеште. Хөрмәтле тамашачылар, жюри әгъзалары, без сезнең рөхсәтегез белән дәвам итәбез. Маузер Обы, Ильяс һәм Ферида апа бу эшебездә безгә бары тик уңышлар гына теләгәннәрен ышанабыз. İsənmisiniz dostlar? İsənlərmisiniz? Eydə Şayart, final! Bu səhnədə 5 komanda tора. Һәм инде кем бүген чемпион калыр микән? Әйдәгез танышып китәбез командалар белән. Әлбәттә инде финалга чыкты безнең Мөслим районыннан Мөслим Кырмыскасы. Арча районы Алсуковая командасы. Мәскәү шәһәре Панабрали.
Әлбәттә инде безнең яраткан команда бер үзе, биш бармак. Мамадыш. Болташ районы Эремшековая командасы. Шулай ук бүген безнең финалда бик күп кунаклар барыгызны да күрәбез, яратабыз. Әлбәттә инде менә таныштырып китәсе килә иде. Бүген безнең кунакта Фәрида апаның кызлары Диләрә һәм Регина. Басыгыз зинһар өчен алкышлар бирик. Рәхмәт килгәнегез өчен. Һәм инде Маузер абының кызы шулай Гөлнара алкышлыйбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Һәм инде әлбәттә каршы алабыз, шулай ук алкышлар белән сәхнәгә дип уйлыйм. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Василий Гаязович Шейхразиев. Рәхмәт бик зур. Хәерле кич. Хөрмәтле дуслар, кем безнең шаян ярата торган милләттәшләр, шуңа күрә менә бик матур гына әйтеп үзебезнең бинабызда финалга чыккан командалар белән һәм монда килгән актив белән кичне башлап җибәрәбез. Һәм әйтәсебез килә инде беренчедән Рамилгә һәм аның командасына бик зур рәхмәт, чөнки менә елдан ел без районнарда Татарстан буенча чит өлкәләрдә эшләп үзебезнең КВН командаларын изләп табып, аларны өйрәтеп, финалга чыгарып, монда Казанда ел саен очрашабыз. Безнең хәзер Россия күләмендә өлкәләрдә, чит илләрдә яшьләр оешмалары шундый күп. Шуңа күрә минемчә, менә бу КВН Татарстанның инде районнары белән эшләп кенә түгел, Россия күләмендә һәм чит илләргә дә чыгарга тиеш. Шуңа күрә менә бу атна-10 көн эчендә без Рамил белән, аның актив белән утырып сөйләшергә тиешбез. Ничек итеп хөкүмәт ягыннан, Бөтен дөнья татар конгрессы ягыннан моны инде оештырып, 2нче елга без моны дөнья чемпионатына хәтле барып җиткәргә тиешбез. Мин һәрберебезгә килгән тамашачыларга, сәхнәдәге командаларга бүген юмор кичек буларак, һәрберегезгә дә хактан да уен көлке, матур тамаша һәм кичләребез матур, күңелле үтер дип өмет белән төшеп үземнең урынга утырам. Бәрә беләсезме? Бик зур рәхмәт. Дәвам итәбез. Шулай ук бүген безнең кунакта Татарстан Республикасы Шаяннар һәм Тапкырлар клубының президенты Кондратьев Андрей Станиславович, каршы алабыз. Хәерле кич, кадерле дуслар. Хөрмәтле Василий Гаязович, хөрмәтле Илшат Юнусович. Алга, унышлар сезгә. Сау булыгыз. Самый главный КВНщик нашей республики, президент. Огромное спасибо. Әлбәттә, танышып китәбез безнең жюри әгъзалары белән. Алкышлар астыннан каршы алабыз Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты, шоумен, юморист, приколист, тракторист, Җавид Камит, кирәк икән Сәмсавит, ИТТ, алып баручы, алып кайтучы, алып сатучы, Җавид абый Шакиров. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Муслюмова.
Татар радиосы bosh muharriri Ayvaz Sadirov. Jüri ағзасы, ең тәжірибелі. Music Box, шулай ма? Music Box 2019 премиясын яулап алған Татар эстрадасы йылдызы Илназ Сафиуллин. Мәскәүдә жеңіп қайтқан татар егіті. Шулай бит енді. Алқышлайбыз Илназға, әпәрин. Хаминде Яңа ғасыр телерадио компаниясы генераль директора Аминов Ильшат Юнусович. Андрей Станиславович сказал «Алга», а это значит «Алга». Тамашашылар, сіз әзірме? Командалар, әзірме? Командалар, әйдәгіз традиция бойынша біз бұлдырабыз! Достар, біздің бүгін үш бәйгі. Біріншісі сәлемлеу, екіншісі импровизация, һәм инде үшіншісі музыкаль финал деп атала. Сәлемлеу бәйгісін біз бүгін һәр вақыттағыша қатлауландырдық. Командалар үзләре турында видео төшерергә тиеш иде. Һәм шул видеода район башлыгы катнашырга тиеш иде. Башлап җибәрәбез. Безнең беренче команда сәламләү бәйгесе. Каршы алабыз. Мөслим Кырмыскасы, Мөслим районы каршы алабыз. Сәлам дуслар, кәефләрегез ничек? Шәп! Һәр вакыт шат, мин депутат. Сезнең командагызның девизы? Койда бердәмлек, шунда җиңү. Афәрин. Кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Үзебезнең тирән рәхмәтебезне район башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллинга, спорт һәм яшьләр бүлеге җитәкчесе Илшат Римас улы Яббаровка һәм барлык мөслим халкына җиткерәсебез килә. Бик зур рәхмәт. Рамил абый, пожарныйлар чакырта торсагыз була. Неге? Хәзер сәхнә яначак. Әйдәгез, яндырыгыз ул сәхнәне, әйдә шаярт, Мөслим Кырмыскасы. Елмайып сөйлеу керек деймін. Елмайып тұрам. Әрбіріміздің тұрмышы КВН болса деймін. Мөслимде де тұрмыш ол КВН енді. Шоң көрә біз енді әрбір кішінің елмайып, яшауын тілейбіз, һәм Кырмыска кебек тырышып эшләвен тілейбіз. Мөслимдә кебек елмайып яшәгез. Мөслим Кырмыскасы үз оясында ничек хезмәт итә һәм яши микән? Минем үзилем, үзәнгә мөстәлем, син минем иң татлы җимешем. Аерылып китсәм дә, җитәргә еракка, моң булып төшемә керерсең. Мөслимем, син бәлер бишегем, күңелле җыр булып тибрәтә исемең, Айларда йөрсәм дә, яшәсәм Кыргызстанда, синнән вазкечмимен, син минем мөслимем, син минем мөслимем. Синең туфрактан җан алган үз балаң, ыгыңа кушылган инәшең, сагынудан яралган иң матур иң моңлы җыр булып төшемә керерсең. Мөслимем, син бәлер бишегем, күңелле җыр булып тибрәтә исемең. Бу команда бер жюри әгъзасына багышлап төзелде. Ленария! Мөслимем, син бәлер бишегем, күңелендә җыр булып тибрәтә исемең. Сәлам Казан! Сәлам Татарстан! Соңгы 10 елның иң якты мизгеле.
2020-нің ең грандиоз вақиғасы. Нихаят, Мүслим Қырмызқасы Финалда! Бар иді бит, бізге ұшанмаған кішілер. Район башлығы, мәктәп директоры, Әртей, Рамил абый, Гүзел, Айсылу, Лейсен, Ринат, міне танышып та өттік. Біз бүгін точно жеңеміз. Чөнки жюрида Наилнең коллегасы утыра. Біздің мұнда 2 депутат, алар бір-бірсіне бик нык ошаганнар. Біз үзебез дә ышанмаган идек. Әйдәгез, карап үтик. Аларның киләчәккә карашлары бер. Халыкка һәр вакыт ачык. Һәм безнең киләчәк аларның кулларында. Каршы алыгыз, Наил Хафизов! Наил, син бит депутат. Бу нинди кыяфәт инде? Илшат табига ярый, миңа ярамыймыни? Наил, сен қолыңда нәрсе ул? Визитка? Визитка? Нигә соң ул сиңа? Жюриларга бүләк? Жюри, любой вопрос. Әгәр дә ул телефон алмаса, Ирина Алексеевнаға шалтыратыгыз. Ул точно хәл итәчәк. Кайтып киткәндә җыеп алам. Алар миндә 5 генә. Uzun сүзнең кыскасы. Без Мүслим Кырмызқасы. Шәһәр егете беренче тапкыр авыл бәдрәфендә. Хәзер күз алдыгызга китерегез, фермада даяркаларның гади эш көне. Кызлар, зарплата килде. Мүслим роддомына яңа аппарат кайтты. Менә шу аппараттан сез хәзер үзегезнең бәбиегезнең йөзен күрә алачаксыз. Оп. Аппарат ватылды! Туктта. Булай итте, матур бала бит инде. Син ашаган. Юк, син ашаган. Син ашаган. Юк. Әти сәлем.
Хәзерге мизгелләр безнең тормышыбызның иң матур, кабатланмас мизгелләре. Шуңа моны мәңгеләштерү өчен без жюри әгъзаларын сәхнә түренә чакырабыз. Так, хәзер истәлеккә фото. Депутатыбыз депутат яна бассын. Кызлар, егетләр! Мин ишата белән аштым. Bir ay кулны юмышакмын. Илшат абый, мин сезнең урында булсам, хәзер үк юр идем. Җавит абый, баш ватмагыз, бер кашанда Арткарак, хәзер сулгарак, шут кенә сулгарак, менә әйбәт. Айваз абый, килегез әлемдә. Килегез. Сезгә менә шушыймы? Ярый булай. Алайса төшерегез. 1, 2, 3. Уша! Yok bagay. Sizning olda Müslim, Ağlanı Şarslim. Müslimler kemiklerini bilsinler. Üppen şaptan izin kaldırıp atmalar istesinler. Rahmat bek zor, orunlarınızın indi asası var. Rahmat bek zor. Müslim Kırmızkası, Müslim rayonu. Әдәгіз мұндарақ. Әйі. Так, барлық иқтибар жюри әғзаларына нинди смайликлар қоясыз мекен. Біздің бар елмай атырған смайл, бар мұңсу смайл. Әдәгіз, Ленарий елмая, Ильнас Софиулин елмая, Илшат абы елмая, Айвас елмая, һәм Жауит абы елмая. Бишісі де елмая тұрған смайликлар құтлыйбыз. Müslim командасын, рахмат сізге. Импровизацияда көрішірбіз. Міне шул әттіріп башлап жібердік. Нешік кейфлер көтерілді ме? Ярый. Давам етеміз, алайса. Давам етеміз. Алсу КВН командасы Орша районы қаршы алабыз. Кейфлеріңіз нешік? Әйбәт, финалда келіп жетті бит. Сіздің командағыздың девизі. Күңілібіз Алсу бақша, шинки біз Орша. Рахмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләрне белдерәбез үзебезнең Орша район администрациясына, үзебез укыган педагогик күллиятигә һәм Әкәмәт КВН командасына, шулай ук Инсафка бик зур рәхмәт. Бик шәп кызлар. Әзерме? Әлбәттә. Әйдәгез кыздырыгыз сәхнәне каршы алабыз. Алсу Орша. Сіз Илшат Габдулфартович, безгә сезнең ярдәмегез кирәк иде. Без оператор таба алмыйбыз. Hayırlı gün kızlar. Bu bitini problemi tügül Arşada operatör tavu. Her birizge ikişer operatör tavu birimiz gerek bulsa. İsənmisiz? Anlağanığışa biz Arşadan. Hem hazır biz sizge motor urunlarını kürsətəşəkbiz. Kürdünüzmü? Hazır Arşa pedagogik külliyetine kuşabiz. Arşa pedagogik külliyetinden bik küp oqtuşular çığa. Studentlar da çığa. Hey! Şüplemanda! Dvornik da çığa. Sizden trudovik, möneminli kişi. Kiyinler de çığa. В общем, içinde kimler var, boşu da çığa. Okutuşu, bütün situasiyada okutuşu bulup kala. Şapmağız deyim, buz bit, kor, şapmağız. Bizning Arşa pedagogik külliyeti dünyadagi birden bir elif va muzeyi bilan tanliqli. Haydagiz qarab keting. B. Baraban. K. Kaska. T. Termos. Video ahırında İlşat Gabdulfardovичка sözünü biresimiz kile. Kızlar, siz menden operator soruyorsunuz. Mene bit operator. Uğuşlar sizge.
Қаршы алығыз, сәхнеде Алсу КВН командасы. Исәнмесез, қадірлі достар. Сіздің қаршығызда Орша педагогик күлетінің Алсу командасы. Тоқтағыз әлі, менділе қоясың ол. Шолыдан соң 60 километр узғаш, менә ул Мензилә районы. Yok, әйттіме мен сізге? Әйттіме мен сізге бір үзімнің аны біле қалдырмағыз деп? Тәки өзіме генә шул оливьені аша бітірге туры келді. Дуслар, біз бір ел ішінде әйдә шаяртта бик нык үзгәрдек. Мен тағында бойға өстім. Шынлап ма? Әйе, мен аны хамын әйте алам. Миңа бары бір ышаналар. Олайса, мен де бойға өстім. Сен де хамын әйте аласың. Сиңа бары бір ышанмыйлар. Ә мен һәр көн спорт залға йөрдем. Күргәдегезчә, Мензилә ялганнарга өйрәнгән. Ә син нишләп дәшмисең? Ә мин микрофонны тотырга өйрәндем. Финалда біз бірден-бір қызлар командасы. Шуңа күрә жюриләрдәге бірден-бір қызға бүләкләр бирәсебез килә. Ленария, біз, қызлар, өзімізді күрсәтергә яратабыз. Һәм шуңа күрә мин сезгә биек үкчәле туфли бүләк итәргә телим. Ул миңа барыбер кирәк түгел, үзегез күрәсез. Мин үкчәдә йөргән кеше, аларда йөреп сезнең аякларыгыз тиз арачак. Шуңа күрә менә сезгә тапочки. Ә мин сезгә үземне тынычландыра торган әйберне бирәсем килә. Үлчәү. Юк, курыкмагыз. Ул һаман сайын 40 килограмм күрсәтә. Ә мин кичкенә йомшак куяннар яратам. Шуңа күрә мин аны сезгә бирмим. Әнә, егетемне алыгыз, алар миндә барбыр күп. Между прочим, без авылда хәзер йылдызлар. Чөнки авылда 2 кызык әйбер бар. Ул ТНВ һәм сугышучы күршеләр. Әйе шул. Бүтән күршене бәреп чыктык. Аннары тыйынбыдан күрсәттеләр. Нәрсә син? Син нәрсә сөйлисең соң? Жюридә бит ТНВның генеральный директоры Аминов Илшат Юнусович утыра. Кстати, безнең бит сезгә тәкъдимебез бар. Мин ТНВда һава торышын алып бара алам. Мин Татарстан хәбәрләрен алып бара алам. Мин хәйрли иртәне алып бара алам. Ә мин алып кайта алам. Син нәрсә сөйлисең соң шундай? Юк, чынлап, мин бит рульдә алып кайта алам. Белгәнегезчә, без булачак укытучылар. Шуңа күрә әйдә шаяртта без юморны гына түгел, ә татар телендә үстерәбез. Рамил Агдеев, сезне сәхнәгә чакырабыз. Рамил, bir видео карап китикче. İktibар ekranға. Ярый, әфәрин егетләр. Әфәрин, рәхмәт. Молодец, әфәрин. Әфәрин, әйдәгез. Әфәрин, Ренар. Ярый, кызлар, әфәрин. Әфәрин, Мамадыш. Әфәрин. Әфәрин. Әфәрин, кызларга. Әфәрин. Әфәрин. Рамил. Әфәрин. Сәлам, Рамил. Мен вообще-то Рамиль. Рамиль, әфәрин. Әфәрин. Қабатла минем арттан. Әфәрин, Рамиль. Әфәрин, Рамиль. Хәзер өйрәтәм мин сине дөрес иттереп татарча сөйләшергә. Орша, чемпион. Орша, чемпион.
Әйе дуслар, безнең Алсу КВН командасы инде әйдә шаяртта 1 ел уйнап финалга килеп җитте. Һәм хәзер безнең сезгә дөресен әйтәсебез килә. Шуннан мин кияүдә түгел. Әйе, син хәзер разводта. Мин укытучы түгел. Мин Миллениум күперендә апай белән эшлим. Хәрефе булып. Мин Балташтан. Син безнең командага шпион булып җибәрелдеңме? Димәк, син иремшекләр белән сөйләшәсең. Тупите дигәч тә инде иремшекләр белән сөйләшмим. Менә эшпишмаклар белән булгалый. Ну син бит Балташтан, нишләп безнең КВН командасына килдең? Тынычлан. Әйе, Назыгөл Балташтан. Син үзең дә бит Кукмарадан, мин Сабадан, Лейлә Теләшедән. Нигә без Орча өчен уйныйбыз? Укытучы дипломын аласың киләме? Уйна! Финал безнең өчен зур бәйрәм. Кызлар, хәзер безнең бөтен хыялларыбыз да чынга ашачак. 1, 2, 3. Әмма инде иң мөһим хыялыбыз уенның ахырында гына беленәчәк. Шуңа күрә соңгы сүзләребезне җыр белән сезгә тапшырасыбыз килә. Әле генә кергән идек, җисез ганып фидонга. Йомшак кына кызлар булып, атладык бу уенга. Менә инде без финалда, җиңү безнең уйларда. Хыялыбыз чынга ашу, жюридан гына тора. Мөслимнәр һәм мамадышлар, Мәскәүләр һәм Балтачлар, Арчалар белән бергәләп кыздыралар. Безнең белән барасызмы шаяртырга гөлләргә, хәтирәләр белән уеннан калыр безнең гомергә. Сезнең каршыгызда Арча педагогик күлиятенең Алсу командасы чыгыш күрсәтте. Рәхмәт. Алсу КВН командасы Арча районы. Жюри әгъзалары, нинди нәтиҗә куябыз? Кызларга әдәгез барлык игътибар. Илнас һәр вакыттагыча елмая, Ленария елмая, Илшат абый елмая, Айбас елмая һәм Җавид абый елмая. Бір-ике сүз әйтсәгез. Айбас. Арча турында мин әйтсәм хәзер үзенекенә яклый диярләр, ләкин монда инде минем белән бөтен коллегаларым килешә. Мин бер фикергә килдем, Арчага кайткачтым, мин еш кына үзебезнең район гравасына эләгә алмыйм. Хәзер инде менә кем аркылы эләгергә икәнен мин аңладым. Балташларга да шул ук киңәш, алар аркылы да Балташ командасы аркылы эләгергә була. Уен әйбәт бара, алга таба менә шушы темпны төшермичә дәвам итсәләр, миңа калса бик зур, бик матур уен күрсәтәчәкләр бу командалар. Рәхмәт. Алайса киттек алга. Кызлар, рәхмәт сезгә. Котлыйбыз. Котлыйбыз. Ярый. Дәвам итәбез, дуслар. Киләсе команда Мәскәү шәһәреннән каршы алабыз. Понаехали КВН командасы. Кәйфләр ничек? Сәлам, Казан. Кәйфләр бик шәп. Сезнең командагызның девизы нинди? Юк бездә девиз. Безнең главадан сезгә кайнар сәлам. Мәскәү главасынанмы? Ул бөтен главаларның главасы. Аңлашылды. Рәхмәтләрне кемгә белдерәсез? Әлбәттә, рәхмәтләребезне белдерәбез безнең татар автономиясында. Һәм инде Фарисов Фарид Фарисовичка. Бик зур рәхмәт. Менә
байып костюмнар алдық. Рахмет бик зор. Ярый, Мәскәү. Каршы алыгыз. Понаехали. Ого! Ойын шарты бойынша һәр район главасы сүз әйтергә тиеш. Біз Мәскәү булгач, безнең главаларның главасы. Как у нас говорят, ноги в руки и вперед. Сәлем, Казан! Сезнең каршыгызда махсус Мәскәүдән килгән. Кызый, син кем? Мин аграрныйдан. Біз команда белән ширек финалда чыгып чыккан идек. Финалда туйнысы килә. Мәскәү командасын сайладың, Ну, нәрсә? Мин Мәскәү турында бик күп әйберләр белдем. Хәзер аңлатам. Менә Кызыл майдан, анда ята бабаң, юкак синеке түгел, революшн ясаган. Белгән арып Мәскәү, алга бара, ләкин иң әйбәт кино Советлар Союзыннан. Мин дә җырлыйм әле, әйтәсе сүзем бар. Бездә бик күп бөке. Монда бөке. Монда бөке. Нәрсә? Башларга вакыт җитте. Bu kim? Нәрсә? Үзең син бу кем? Аңладыңмы? Бу кем? Bu min. Аңлашылды. Мы же договорились, что ты в нашу команду больше bir kimni de almaska. Алмаска? Алмаска? Алмаска. Динарка. Так, кызлар, әзерләндек. Мәскәү Понаехали командасы башлаймыз! Әйдәгез әле күз алдыбызга китерик, татарча күбәләк кырты. Әстәгъфирулла, тагын бу баянист корпоративтан кайтып килә. Авыл кибетендә булган хәл. Бураш! Тукта, Динар, бер нәрсә дә алмыйсыңмы ни? Акча бетте. Дворда булган хәл? Алсо? Мин сине яратам. Ой, син шундый романтик. Дуслар, финал бит ул бик җитди уен. Бу уенга командалар гына түгел, хәтта жюри әгъзалары да әзерләнә. Әйдәгез әле карап китик.
булды. Мәскәү командасы понаехали, рәхмәт. Мәскәү, понаехали КВН командасы. Жюри әгъзалары, нинди нәтиже қуясыз Мәскәү шәһәренә? Ничектер уйланып утыралар барысы да. Илшат абый елмая, Ленария елмая, Ойвас елмая. Аха, Жауит абый елмая. Илнас елмая, шулай ук барысы да. Елмаялар 5, елмая тұрған смайл. Мәскәү, әфәрин. Сау болыңыз. Импровизацияда күрешебіз. Давам етеміз, достар, біздің 4-ші команда, оларда болса Мамадыш шәһәре, қаршы алабыз. 5 бармақ. Кәйфләр нишек? Кәйфләр шәп. Күрініп тұра. Сенің команданың девизі нинди? Бізге керек сіздің алқыш, қадір шаға Мамадыш. Міне бит. Кімге рәхмәтләріңні білдіресің? Инде бірінші ратта әлбәттәге Мамадыш районы башлығы Анатолий Петрович Ивановқа өзінің ярдәмімен бір қошына ташламай. Һәм инде әлбәттә жиынып жибәргән жиын Мамадыш халқына. Һәм инде шаныш үзебездә. Ярый, әйдә, кыздыр сәхнәне каршы алыгыз. 5 бармак Мамадыш. Әйдә. 5 бармак КВН командасы. Алар элек 5 иде. Ләкин ел сайын Мамадышка явыз дракон килеп иң яхшыларын алып китә иде. Ул аларның хатыннары. 5 бармак КВН командасы. Ул бит хәзер үзе генә. Hürmetli юмор sevişiler, təbrikləyim sizni яңа yıllar bilən. Biz özümüzün 5 barmak komandası jüngünə şanabız. Çünki bizning талисман бар. Здравствуйте, Анатолий Петрович. Добрый день, Ильшат Юнусович. Анатолий Петрович, я часто бываю в районе и каждый раз не устаю удивляться. Все время что-то меняется. Вы не поверите, что я скорее бы стал жить в Мамадышах, чем в Венеции, Риме или Неаполе. İndi əlbəttə sizə uğuşlar, jingəw tiləyimiz. Amin. Sizning bilan. Qadri dostlar, final, stavkalar yuqori, ham durustdan degan oxirgi mumkinliklar bor. Stavkalar quyurga, hurmatli juri a'zolari. Mushunna, mana aydagiz, mana kimda ko'pmi bor? Nindi stavkalar qo'yasiz? Joyda sizda narsa bor. Aha, Petrogradga o'xsha, normalmi? Yarar. Mana Ayvaz, mana siz bidingni mana Total radiosunun ulkan redaktori, şulay bit. Sizde polibom o'xsha bor. Bizden so'ng boltash chiqa, alar jeng отвечаю 5000 shullarga qo'yamiz. Davay, mana ayda, вот, mana. Mana. Все, bo'ldi, нормально, yara yaxshi. Moyva Ilnas, sen qo'yish üstdan ko'ngilni suzilasың, ладно, yara. Qadrli do'stlar, endi hozir Ayvaz o'xsha yuvaltgan vaqtda qaraymiz shin chempionskiy shiqishni. Kildik sizge Mamadış'tan, Osqa kidim yağıştan. Eğer pirigar ise kilse, demek Mamadış bugün sahnede. Gittik! Muzikası, конечно, славой. Qadrli do'stlar, aytag'iz bütünümüz neft rejimin qo'shabizdan ham kashayim. Gittik! Qadrli do'stlar, bütününgizне яңа еллар белән. Дөрестән дигән яңа ел ул һәрбер хыял тормышка ашыра торган көн. Инде менә мин дигән Кыш бабайга хат яздым. Безнең командабыз туплансын өчен. Шуңа күрә Кыш бабайга ышан, үзеңчә эшлә. Хөрмәтле дуслар, махсус сезнең өчен, финал өчен 5 бармак КВН командасы тулы составы каршы алыгыз. Ленар, солсаң ярыймы? Бик яхшы фикер әйтәсең, әйе брат. Мин бәйләгән күзләрне бәйләгән әйтүе. Салыгыз. Qadrli dostlar, әйтем битми сезгә, име? 5 еллык юбилейбызга мин кешеләр чакырам, йолдызлар чакырам дип. Син әле 100 меңгә табында була дигән ниең. Аның өчен әз генә эшләргә кирәк. Финалны җиңәргә.
Demek қадірлі достар, дұрыстан да біздің командамыз толық составта. Сіздің үшін махсус башлаймыз, достар! Қайырлы кеш Қозан. Көз алдыңызға кетіргіз, екі дос мұншада. Bir übesim. Gidelim bundan ha. Сіздің борағыздың даған мұндай сөздерді ештікеніңіз бар. Егер де менің малайның бір гіне жөні болса даған түрсе, мен сеңа электірем. Көз алдыңызға кетіргіз, шындай малайның әтесі. 67.856, 67.857, 67... Нешік бәрет бүтін үсі де орында ма? Бұтадың! Bir, iki... Көз алдыңызға кетіріңіз. Мамадышта Форт Боярд түсірілі. Қадірлі командалар, сіздің қаршығызда Мамадыш спирт заводы. Аның ішінде бочка бар. Бочка ішінде ашқыш. Сізге аны табырға керек. Қайсығыз бара? Фәрит абай. Все, мен кеттім. Все, оңышлар қамалға сізге. Таптың ма башқыны? Мұнда қораңға бір неде көрінмей. Башқыны ізледі. Тапты. Ой, ішіне кір, ашқыш ішінде. Мұнда недер сыйқлық бар. Сыйқлық? Шу! Мен езе білмейм. Үш! Гол. Таптың ма? Жоғалы бақаға. Гол. Бар ма? Бар. Нәрсе? Bir fikir. Menimcha baribir davlatni xalqni oqlab bitirmang. Aning uchun baribir налогларni azratib. Endi xalq, sen oshqishni izla. Gol. Ya, nechek oshqishni topdingmi? Endi oshqish. Menda Qazakuski to'g'ri kerak. Üç sekunddan закуска була. Ну, нешік жігітлер, екінші этапқа кеттік ме? Жігітлер, сіз екінші этапқа барыңыз, мен теге барып, бірінші этапны барып бітіріп келемін. Қадірлі достар, нәрсе айтасы келе озақтан, мына бұл біздің шынаптаған ақырғы ойыныбыз әйде шояртта. Енді шынаптан бізге кетірге керек. Соң көре, Елвир, оқша сенде, шоқыр таксині. Егітлер, 300 сум жетмей. Бұл күндер қабатланмас, менің қиблам мені. Көресіз ме? Жюриде біз қойтқан тілей. Қадірлі достар, қам озаққан нәрсе айтасы келе. Шына, біз 5 жыл шығыс жасыбыз Тотар лигасында. Но, сіз қар уақыт біздің үшін яқын. Құрметті зал, бұл жер мақсус сіздің үшін. Кеттік. Beş yıl biz səhnədə Jırlıyız biz Güldürük sizni Hürmetli zal bizni unutma İste kaldır bizni İste kaldır bizni Wanna what to be Wanna what to be Біздің командада Хәтта бір шуашта бар Wanna what to be Wanna what to be Соңғы тапқыр Мамадыш бұл залны қыздыра бізге сізден көп керек ми бізге керек алқыш қына
Ничек? Китәбезме? Ezgine turuyğu indi. Sizning bilan besh barmoq kvant komandasi edi. Rahmat do'stlar. Beş barmak Mamaduş. Nindi netice yasıbız, jüri əğzələrim. Yılmayabız, əlbəttə indi. Beşkisi də yılmaya тұрған Smailik. Бірər nindi жылы söz etsəgizdə. İlnaz Safiullin. Мен айтам, хаман 300 сумнан күлділер, әйбет, сіз дұрыс еткенде мені недооценивали. Шуңа күрә таксиға жетем Мамадышқа қадар. Недейдер әйтір сөз yok, легендар команда сәхнәдә, һәм біз мұңа бик шатбыз. Рәхмәт аларға. Рәхмәт, Илназ. Құтлыйбыз сізні, достар. Күрешебіз импровизацияда. Біз давам етебіз. Һәм инде хәзер сәхнәгә Балташ чыга. Иремшек КВН командасы каршы алабыз. Сәлам, егетләр, кызлар. Исәнмесез. Сезнең командагызның девизы. Дәртле иремшектән көлеп ишегез катсын. Кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Балташ районы главасы Нутфулин Рамир Рашитовичка, Яктоюл директоры Асхадуллин Зиннур Нурҗан улына, Зурзум студиясына, Әкәмәт шоу төркеменә һәм безнең бик яраткан Куныр авылына зур рәхмәтләрне белдерәбез. Бик әйбәт, бик шәп. Әйдәгез, кыздырыгыз, сәхнәне каршы алабыз. Балташ Иремшек КВН командасы. Хөрмәтле дуслар, барыгызны да чын күңелдән район башкарма комитеты исемнән, шәхсән үземнең исемнән 2020 ел яңа ел белән тәбрик итәм. Менә КВНда катнаша торган Иремшек командасының чыгышыннан соң безнең кайфлар күтәрелә. Һәм инде мин үзебезнең Иремшек командасына гореф-гадәтләребезне, телебезне, динебезне күрсәтеп, матур дип чыгыш ясаганнар өчен зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Районыбызның Иремшек командасын гран-при үтеп, районыбызның границасында каршы алырга насыйп булсын. Мәскәү, Мамадыш, Иремшек, Арча, Мөслим. Иремшек безнең авылныкы. Иремшек инде, Иремшек шул. Иремшек. Әйдә, ату, абый, акчаңны бир. Мә. Давай, исә сал, яма. Әйдә, әле утыр. Киттек, егетләр. Кайда шабу булытлар, кайда бетә юллар, кайда ләгә бездән киткәч юрамдагы малайлар, күреп булырмы аларны? Исәнмесез, сәхнәдә Иремшек КВН командасы. Финалда сезне безнең белән якынрак таныштырасы килә. Исәнмесез, сәхнәдә Иремшек КВН командасы. Әйдә, тагында якынрак. Әтилә, нәрсәгә урында калдың? Мин андый кызлардан түгел, миңа вакыт кирәк. Без бу уенга җитдирәк булдык. Һәм һәрберебез эшкә урнашты. Ринат Дәүләт советына эшкә керде. Ринат, эш вакыты озынмы? Розетка янына утырсам, заграк инде. Аяз. Ул дорожник булып эшли. Аяз, нинди яңа әйбер өйрәндең? Җавап бирергә. Ничек инде җавап бирергә? Мин сорыйм, ничек инде җавап бирергә? Нәрсәгә сез асфальтны кар өстенә саласыз? Яр, аңлашылды синең белән. Так, туктатты уенны. За пятый двор, стреляю в упор, за шпаной двор, стреляю в упор, а на этот двор.
Сіз гардеробта орындар өткәне, ишәміз. Әміне сізге менің претензияларым бар. Сіз хоман сахнада, әмин бір шығам, осында да эфирна кесіп аталар. Yok, меңа енді әти білән не шаммай қазір сіз білән шығыш жасап бергенге. Неге дәшмейсіз? Ә? Аңладым, сен эфирда боласың келе. Енді. Әлі, әйді олайса, мәзәкіне иғлан ет. Ярар. Жүртілер ме? Әтияни, сәлем. Күз алдығыза кеттерегіз, қапқа түмінде болған қәл. Дүния халім біліп болмай, е эфирдан кесіп атырлар. Күз алдығыза кеттерегіз, қапқа түмінде болған қәл. Әлфия апай! Әу! Лейсан үйде ма? Юк, кірейді. Егітлер, менде мәзәк бар. Бір күніне гіне клеткада папугай шығып қошқан еді. Әйткен еді мен қаты, шып-шығынны яу жүрмес, замағына жүрмесе шып-шығын шығау шағды. Мұндай мәзәклер болса, точно кесіп аталар енді. Yok, siz bir şılmağız. Men әзірленіп келдім. Мен әуе егітінің есімі Рүстем. Әмісі Нұрғали Малайы. Әтігісі Миннаханов. Вряд ли ТМВ-дан Рүстем Нұрғалиевич Миннахановны кесіп атырлар. Достар, сіз білесіз енді, біз қар шығышта яңалық сөйлейбіз. Ләкин 2020 елінің 15 күні ұзды әлі. Шуңа көре яңалық мұндай ғына. Тоқтағыз әлі егітлер, сізге еттілер өйтінде, финалда драйв керек. Ярар. Көптен түгел көрші білән әңгәмәгә кірген едім. Шуннан? Сәйір кішіл, конечно, мұншаны әңгәмә деп ерті. Кеше жил өрә дип торам. Тәрізәгә эт қысылған екен. Бір күнні кеш білән қолға шырпы кірген еді. Шығардың ма? Жоқ енді түңе қаршы кім шығарып жібере. Бір күнні шүлмәк батыш ойнадық. Аннары? Аннары әнеден қошышты ойнысы болды. Әти білән құлақ арты бір ойнадығыз ма? Анса ақырғысы ойын енді ие. Яңалық бітті. Вообще-то менің гитара еді ол. Сен мені кім деп санайсың сон? Кіші гитарасын отырға. Софиюлинны құйды ол. Сіздің қаршығызда сезон бойы Балташтан 40 километрда орнашқан Қонар ауылы егетлері һәм қыздары еді. Оның білән тәмам, рахмет. Балташ районы Ірімшік КВН командасы. Жюри әғзалары нинди нәтиже қоябыз. Балташ елмаябыз. Айвас елмая, Жауит абы елмая. Һәм инде Илшат абы елмая. Балташ, құтлыйбыз сізні, ұзатабыз сәхне артына. Рахмет. Олда біздің импровизация. Мына шулай тіріп сәлемлеу бәйгісі оқырына яқынлашты.
Һәм инде без импровизацияга күчәбез, дуслар. Каршы алабыз командаларның капитаннарын. Импровизация. Импровизация бәйгесен шулай ук котлауландырдык. Һәм инде бүген безнең капитаннар гына ярышачак. Әйдәгез алар белән танышып китик. Муслим Кырмыскасы капитаны Наил Хафизов. Орша Алсу КВН командасы Нозды Накипова. Мәскеу Понаехали КВН командасының капитаны Динар Саляхов. Мамадыш Ленар Галяудинов. Биш бармак КВН командасы. Хаминде Болташ Эремшик КВН командасының капитаны Рамис Мусагитов. Импровизация тиз була. Импровизацияның исеме статуя. Мин яки капитаннар ниндидер кызык статуя күрсәтәләр, ниндидер кызык поза. Икенче команданың капитаны бу позга кызык җавап, комментарий табырга тиеш. Мин беренче позны күрсәтәм, һәм инде капитаннар чиратлап минем янга килеп ниндидер кызык мәзәк әйтергә тиеш. Әзерме? Әзерме? Егетләр. Ярый, киттек. Беренче поза мондый. Мамадыш, давам етәбіз. Үшті, шалғылар үшті. Алсу КВН командасы болды бұл. Давам етәбіз. Бар ма, Динар? Алташ, әйдә. Қазір үшабыз. Қанатының ғына тур айтайым. Менә шулай иттереп статуялар. Һәм инде башлап җибәрәбез. Наил, әйдә. Синнән беренче статуя, уртага уз, күрсәт статуяңа һәм һәрбер команда килеп шаярырга тиеш. Киттек. Аха, менә булай. Наил, мин тотмасам да кулакларым шундый. Мәскәү. Пусть бегут неуклюжие пешеходы по асфальту рекой. Evet. Үлем, Мәскәү, Динар. Ярый, давам итәбез. Алкышлар Муслимгә. Назлыгүл, хәзер синең чират. Наил, все бетте. Наил, молодец. Әйдәгез алкышлык инде егетне. Әйдә, Назлыгүл. Аха. Так. Кызык. Мында бит. Мәскәү булды бу. Анда җавит апый. Моның киләчәге юк. Так, Мамадыш. Әйе, Мамадыш. Кит моннан. Миңа әне әйткән иде, тырнағыны кимермә дип. Кызныкын кимерергә мөмкин бит. Ну, кадерлем, бүген нәрсә пешердең инде? Ярый. Тәмам, шуның белән алкышлар, арча булды бу. Давам итәбез. Динар Саляхов, Мәскәү. Ничек сиңа? Моторым. Ничек сиңа? Алгарак әзрәк, алгарак. Юк, барыбер китмим. Арткарак тагда, арткарак. Так, давам итәбез. Айттыва, бир вишне. Ятма!
Так, Балташ. Әйттім мен сеңа бәйрәм итмә деп кеше. Мен көрсетайым мен нешек бұл Динарның отала бұл Арима. Әйдә. Ишат Юнусович, мен сіздің білен көзге көз сөйлешкісім келеді. Мамадыш болды бұл. Рахмет, Динар, Мәскәу. Ленар, сенің шират? Аха. Жоқ екен, басып тұра алмаймын. Исі келе. Мұсатлық жан! Так. Бір шай ішіп алайық әлі. Башқұртыстанда болған қай. Яқшы. Яқшы. Бітті, Ленар, рахмет сеңа. Рамис, әйдә. Балташ. Аха. Так. Біздің Балташ атаған яңалықтар бітті. Мен көргенні сен де көресің мәлі? Қараманда benim қатын отыра. Так, Яри, рахмет, Рамис, Балташ, КВН командасы. Тағын біріне ясыйбыз ма? Тағын біріне. Жауи табый. Жауи табый. Әдегі сізден бірер статуя. Қызық бұла. Оқышлық. Так. Кеттік. Алай тұтсам да жоқ. Бұлай тұтсам да жоқ. Жәвитім, үйге тағын бұлай қайтсам бұтан кәртмейм. Яңа татар бейбі шыққан бұғай. Қапқа төбінде скамияға отырып нәрсәңні қыстырдың. Жауи табый, бәдірәфтігінде. Так, бар ма таға? Қорған сыңдыр Жәуи табый. Рахмет, Жәуи табыға оқышлар. Шынан да қызық болды бұл. Шулай оқышлар біздің капитанларға. Шәп болды. Яри, міне қазір енді шондай долқынлы мезгіл барлық иқтибар біздің жюри ағзаларына нинди смайликлар қойып шығабыз. Бірінші болып Муслим болды. Муслим статуялары нинди смайликлар көрсетесіз. Муслим районы. Так. Елшат абай Маңсу. Айвас Маңсу. Рамиль, мында бит ниндидер яш критерийлер юк, шулай бит. Юк. Мында юмор. Ничек бар, шулай куярга кирәк. Мында юмор, мында соревнования. Шулай да Наилгә алкышлар бирик әле, дуслар. Әлбәттә. Алкышлар Маңсу Смайл, Айвас, Илшат абый Маңсу Смайл, Жәуи табый елмая, һәм Ленария елмая. Ике Смайл елмая. Үшісі Маңсу. Давам итәбіз. Икенші капитан біздің болды Назлы Гүл Орша. Орша, Илшат абый елмая, Айвас. 5 елмая тұрған Смайл. 5-шісі де елмая. Давам итәбіз. Үшінші капитан Динар Саляхов, Мәскәу. Айвас елмая. Илнас елмая.
1000 су смайл, 4-сі Елмая. Алқышлайбыз, Мәскеу. Давам етәбіз. Ленар Галяу. Мамадыш. Барысы да Елмая тұрған смайликлар. 5-сі де Елмая. Хаминді Болташ. Ірімшік КВН командасы. Ильнас Мыңсу. Ленария Елмая. Айвас Елмая. Жауит абы Мыңсу. Ильшат абы Елмая. 3-сі Елмая, 2-сі Мыңсу. Яры, давам етәбіз. Біздің томаша давам етә. 3-ші бәйгі. 3-ші бәйгіге музыкаль финал исімен қоштық. Бұ бәйгіде командалар музыкалләштірілген шығыш көрсетірге тиіш. Аңлашыла? Әлбәттә 3 минут һәр бір команданың қарибас. Музыкаль финал. Бірінші болып Болташ районы. Ірімшік КВН командасы. Қайда ұшабы бұлытлар, қайда біте юллар, қайда әлігі, қайда ұшабы бұлыт. Достар, біз өзіміздің музыкаль номерға Сауат Зәки үшін шақырған едік. Ләкин ол нәрсегедір бір пачка чипсыға риза болмады. Шуңа көрә сәхнәгә аңа бикте қаты ұшаған кіші шығашақ. Егітлер, ол соңа қала. Нешегінде шуай соңа қалып бұл ол? Ол бит Татарстанның халық артисті. Аңа ярай. Ник біз аңа ұшаған кішіні генә шақырдық іш? Демек, әзге генә соңа қалар. Әйдәгіз алайса, өзіміздің үлішіні жырлай тұрабыз. Hey! Hey! Мен bu вакытта инде әллә нишләп йөри идем. Әйе шул, әйтәм аны кичә бу вакытны әллә нишләп йөри идең. Егетләр, безнең бию бар бит. Әйдә шуны күрсәтик. Әйдә. Ихтибар экранга. Все. Нәрсә болды? Дәртләндереп җибәрдем, алай. Киләмән юкмы? Бу вакыт эчендә инде белмим, минем әби бала алып кайткан булыр иде. Тырн. Әйе, әби, сәлам. 3 кило 200. Әйе. Яхшы, әйбәт булган. Нәрсә ди? Мандарин алып кайтты. Бәби тәпи юабыз. Егетлер, бәлки ул килеп җиткәнче мин үземне җырын җырлармын. Әйдә. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыйклар, качып кына үбешәләр, икесе дә мужиклар. Кисмәсәр генә ярар, кисмәсәр генә ярар. Киләсе тукталыш. Әдилә, син бит мәктәптә түгәрәктә йөргән идең. Әйдә, нәрсәгә өйрәндең, күрсәт әле. Җыршы да килми, әйдәгез кайтабыз. Кая киттегез? Әзгән ауса көтик инде, бәлки килер. Ара киттек. Салават Закиш килде. Әйдәгез алайса киенсен дә чыксын.
Тағын зақлы инде. Әрі кеш, құрметті тамашашылар. Бәк, тұқтағыз әлі, сіз бет салаза кештіп, апшы шомағансыз. Нәрсені шығып айтасыз сенады. Біріншіден сіз сахна артына сүгінмеше шықтыңыз. Екіншіден Салауат абай кісесіне үш-піш мақ тутырып шықмас еді. Yok yigitler, көзлік, микрофон, тығылған бұрын. Yok, siz de енді тігі крабовый шипсы берен бейдегіз, әузігіз сирнықын бердегіз. Бәк, тұқтағыз әлі, біз сізі мұнда көп мүкіттік. Бұлай болғанын білген болсақ, біз мына залдан любой кішін алған болар. Жәуит ауай, бір орын білән бір рәткені сарысың енді. Сойларсыз, пожалуйста. Аха, бәк, 6-шы рәт 3-ші орын шығалайды. Мен айтам, шундай неожиданно. Подставный кіші деп ойларлар енді қазір. Көзілеген бер әлі? Әрі кеш құрметті КВН, құрметті тұғындар, Илшат, Яшка, әп қолған вақты ек. Давай, раз күткәлсін жырлаймыз, Пиппитер в студию. И пока без музыки, алла, диджей разбил bütün evri potu подряд. Не жырғалы? Сылтабай, да-да-да. Мен Камазда юлда ішләп жүріп, дальнобойщик булам түзімсіз. Тик юл шаттындағы қызлары ғына. Абай, абай. Салауат абай деп әйтілер. Шоққатта мен қоя білелер олар тұтарша Удмуртияда. Салауат абай, сіз телевизорда бүтән түрлерек көрінәдірегіз. Да? Ну, сіз примерно мына былайрақ көрінәдірегіз. Әбейнен телевизорында мына былайрақ. Ладно, мен былайрақ, сіз вообще бүтініңізде тігілайрақ көрінәсіз. Салауат абай, едәгіз біздің жырны жырлайық әлі. Давай, только өзіңіздің өлшігізін ұтмағыз, яма? Пиппитер переверди, а, все хорошо. Хей дейірген ұтмағыз, яма? Иде, олаға тапшырдық. ЖКХ-да қиық шырай, вахтершыда сыдық шырай, йылыма йырға сәбәп юк. Күні-түні ішлейсің сен, зарплатыны көрмейсің сен, гіл жылайсы кейлі егітілер. Әйдә шаяр бұлғандала, бірге ялый тигәлі. Дуслары барда, уйыны барда, күлішіп яшигәлі. Күлішіп яшигәлі. Сәхнәдә Татарстанның популяр бірден-бір артисты Данир Сабиров иде. Рахмет. Һәм Балташ КВН командасы. Ахырда нәрсә әйтәсез килә? Әйдә шаяртка бик зур рәхмәт, яңа эмоциялар өчен. Уенга кадәр без вообще нормальный идек.
Сахнада Эремшек КВН командасıydı. Рахмат. Балташ КВН командасы, күчлі алқышлар. Сәхне, егіттер, сәхне артына узығыз бәйлейбіз музыкаль финалның ақырында ғана. Бұл юлы шулай әшлейбіз. Давам етеміз, достар, нешік кәйфлер? Қаршы алабыз, нығыттырып қазір, еме? Чөнки шығалар біздің ең яратқан, ең бәләкей Müslim командасы, Müslim Qırmızqası, Müslim rayonu. Kızlar, yigitler, eğer de biz finalda jingsek, bizden şın aktörler çıkır idi. Yok indi, bulmasını söyleme. Bizim bir güzelgine jırlay bile. Nişek emin? Yok indi Nail, sen jırlay bilmişsin. Ayıstıra muziku. Ben bittiğine yüreğine yarattım. Yürüsüne kızlar kısıp ben özüme karattım. Seni üzüp sevgenlerge yüreğine üşüdüm. Yürüsüne yarattım da hazır bulmuş hiç gidip. Yok indi Nail, sen jırlay bilmişsin. Prodüser nişik üretti, şulay jırlaybız. Prodüser. Koyan çıksın sana, prodüser. Şamasız korağız. Ay malatsı, jigitler. Müslim, ağlar Müslim. Nail kalbimden neti kokar. Başlar bu dalıbette. Siz mi kaldım yüreğim kutlu ömürler ötte. Yok indi kızlar, yigitler. Koyan çıksın bizden yıldızlar. Alay deme Aysulu, yana yıl bit, hıyallar çınğa aşa. Kızlar, sizge qarab turam da malay. Bir de özgermegensiz siz. Eye, 10 yıl uzganın siz bir de kolganbız. Әйсігізде ме? 2020 yılda әйде шаярт финалында жеңіп шыққан едік. Әйсігізде ме? Тігі, өзімізнекі. Tukta. Әлі bir taşım kızgaldıydı şunda. Bize Nail koyasın, Nail koya. Nail mi? Ana kirganda onda bari bittigi temir ramka. Metall iskatel. Şunda tuktap kaldı. Bey, o'zi bilan bir narsa olgan malla? Yo'q. Просто qısılıp kaldı. Ha! Nail damay! Kıskası şov. Min Müslim ata kırmaskası. Müslim! Hindi Müslim! Sibit Müslimden tugel. Müslimden şaşamak birisi. Beni koyda aşatalar min şunda. Vatanım da şunda benim. Görünüp dura. Vatanın zuraygan baya zuraya bana. Ay koymunda vatan. Siz bir nese de Allah'mışsınız. Bu bit belekeyine Müslim. Amin. Mировой парень. En yege. Токта. Нинди мировой парень? Мировой? Илбитол страна деп тәржіме айтылы. Ичо, сен страна түгіл, мировой түгіл, сен білесің ме сен кім? Сен странный парень сен. Ей, кейдейінде. Жәмеғат, қорағыз әлі. Bu bit biz. Şınlap. Bu bit Aysalı. Neyse. Nail!
Ей, апайым, сиңа бір кеңеш берем әлі. Менә шушылайрақ етіп жырласаң, барысы да яқшы болыр. Яшәгән чишмәләре, йөрәктә халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә, калыр ул югалмас чишмәләр. Тагын бір кеңеш берем. Әгәр дә мәйтәм Булат свиданиега чакырса, башта квартира сора, аннан машина сора, шуннан соң кияүгә чакырырга әзер булсаң да була. Аңладыңмы? Менә шулай. Миңа нинди киңәш бирәсез? Нинди киләчәк? Мине көтә. Киләчәк сине. 3 бала, ипотека һәм акчаш. Миңа ни киләчәк кирәкме? Сез нигә җылыйсыз? Мин шаярып әйткәнем, син 3 бала түгел, сине 5 бала көтә. Хәзер миңа нинди киңәш? Білесіңме? Майонез кетчуп белән бутасаң, менә тәмле булыр. Әйе, синең алдан әле киләчәк алда. Бит, төптән уйласаң, дуслар, менә шушы сабыйлар күтәрә дә инде мөслимне. Шушылар күтәрә дә инде татар мәзәге. Менә шушылар үстерәчәк татар телен. Менә шушы балалар таныта бит безнең Татарстаныбызны. Эх, дуслар, сіз шу хәтле матур итеп сөйлисез. Хәтта минем ашасы килә башлады. Шулай бит мәгълүм. Яратам сине Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Күк-күкрәп, яшен-яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Кыш көнендә ишә-ишә яуган, яңгырларың өчен яратам. Мин мөслим сине яратам. Sizning oldingizda Müslüm. Qolgani Şahsi. Kemiklerini bilsinler, ütten şaptan izin kaldırıp atmalar istesinler. Müslim Kırmızkası, Müslim rayonu, kışlar karşı alabız. Moskva şehri, Понаехали КВН командасы. Буйнан соң зур банкет булачак. Ләкин кызганычка каршы безне Мәскәүгә китә торган поезд аркасында без аңа ләгә алмыйбыз. Шуңа күрә без банкетны хәзер монда ясаячакбыз. Ниһаять финал. Сезон дәверендә Юлия бит безнең яңа 2 татар теле сүз өйрәндеме? Әйе. Нинди? Ярдәм итмә аңа. Каршы алыгыз безнең банкетыбызда моңлы сандугашыбыз Зарина Хасаншина.
чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә, аклы күзләр, аклы күзләр. Гафу итегез, әмма, гафу итегез, кыйын, ләкин бер генә тост әйтим, бер генә тост. Ярыймы? Китәле монда, Ленар, уен бара, финал, нишләп йөрисең? Кадерле жюри әгъзалары, мин сезне шундый хөрмәт итәм, шундый хөрмәт итәм. Сине Илназ, сине Айваз, сине Ленария, Җавит абый, сезне, о, Илшат абый. Илшат абый, сез бит шундый талантлы. Шуңа күрә мин сезне хөрмәт итәм. Рәсәйдә 2 кеше генә талантлы. Сез һәм мин хөрмәт итәм. Сине дә хөрмәт итәм. Шык тамчысы булып түгелле ак гөлләрдән, җанчысы алып. Туктагыз. Нигә соң мондый матур атмосфералы кичтә безне бер кеше дә биюгә чакырмый, а? Ничек инде чакырыма? Ленария. Ленария, сарымсак яратасың икән. Ленария, мин әлдә истә синең белән беренче күрешүләр. Кара озын чәч, кара колготки, кызыл туфли. Эх, элек сәер егет идем мин, а? Ленария, әйдә, Казандагы квартираны сатабыз да. Биектауда 2 фатир алабыз. İkimiz rahatlanıp ayrım yaşarız. Rahat bit. Ленария, сиңа минем белән бик уңайлы булачак. Сиңа интеге бала табасы юк. Минем эшәү бар инде. Ленария, кичкә кадәр яңа рәхмәт, Ленария. Шык тамчысы булып түгелле ак гөлләрдән, җанчысы алып йөрәкләргә. Туктагыз. Минем бар бер притча. Высоко. Бик таудамы? Ленар, бар китәле, камашалап йөрмә. Мен оныттым да инде. Тукта, борчылма. Теге без Мәскәү командасы булгач, сезгә московский бүләк әзерләдек. Булмы инде московский бүләк? Әйе, аграркаңны биткәч, Мәскәүгә килгәч аңларсың. Барса. Туктале, Динар. Нәрсәдер озакладык әле без бу банкет белән. Түгәрәкләргә кирәк бит инде. Син бит инде булай да түгәрәк. Мин әйтәм, поездга өлгермибез. Шулай, әйдәгез җыендык диергә кирәк иде. Шулай әйттем бит инде. Кадерле тамашачы, кадерле жюри әгъзалары, мин бу сезонны каты алкышлар өчен уйнадым. Мин бу сезонны мине телевизордан күрсәтсеннәр дип уйнадым. Әмин, татарча сөйләшәм. Сезнең белән булды Мәскәү шәһәреннән
Понаехали КВН командасы. Рахмет. Davam etamiz dostlar. Tag'in bizning qoldi hali bir necha komanda. Kuchlarigiz bar, ko'rinib tura. Qarshi olamiz 5 barmoq. Бүтініңіздің де Дяди Федор Простоквашино мультигін қорағаныңыз бардыр. Шынлықта Дяди Федор Простоквашино түгіл, Мамадышта еді. Татарстанда бик көп шәһәрләр, тик бар берсе арасында. Анда кайтасын икән, чыгып кына да булмый запойдан. Әлмәттә нефт чыгаралар, Зәйдә бик тәмле шикәр. Шаллыда КамАЗ ясыйлар, Нурлатта бик күп мишәр. Мамадыш, Мамадыш. Мамадыш, Мамадыш, ярты халык салмыш. Бәдәш, Матроскин, нәрсә булды? Син ишаттан шундый таушалган. Тағын Тимаев білен ұразы бәріріп кетті енді. Жітмесе, гүлмекті жырттылар. Ладно, яралайса. Так, Шарик, қайда ол біздің теге собака? Келелі мұнда. Молодец, молодец, молодец. Қора, нәрсе бұл сенің? Ник, бұл бейт фото мұлтық. Мен бейт қазір блогер. Міне, Линарияны түрім ме? Үйге жете-жете шулай тәбіресін түсірділер енді. Тук-тук, тук-тук. Кім бұл? Кім бұл? Кім бұл? Бұл дядя Федорның әтесі. О, әти қайтты, әти. Ике атны элек біз баланы қалдырдық. Қазір нәрсе болды, шурәлі кебек бит. Бұл менің баласы түгел. Сіз нишледіңіз? Мұнда бүтін нәрседе почтальон, пешки миноват. Ана өзі де келе. Усал едім. Чүнки менің саларға иптәшім yok еді. Жігітлер, тоқтағыз, все, тоқтағыз. Болды, жетті. Жоқ, шынап, жетті. Шынап. Көпме бұлайны, көпме бұла. Қаман солмыш, қаман ішкен. Міне біздің томашашы міне шулай істе тұташар. Жоқ, жігітлер, мен мұны тілемейм. Міне, білесіз ме, бұл біздің оқырғы ойын, оқырғы конкурс. Уақыт әйтесі келген сөздер әлі бек көп. Жігітлер, дұрыс айтыңыз мен азал білән сау бұлашырға. Қатырлы әлік, 5 жыл әлік біз ойнарға келдік. Рамин, біз келгештен сіз бізді ойнарға үйреттіңіз. Біз сізні татарша сөйлешірге. Biz oynarga öğrendik, siz nişeptir yok. Elek jüride şunday kişiler oturadır, hatırlıyız mı? Şakur, Dali, Olmaz Kurbanov. Mine kişi nerse yine işlemeyi, pristavlar izlep yürgeç. Şimdi mine dürüstün dayan, rahmet ne aytası kile bizning redaktorlarga. Sizge bek zor rahmet şınap, siz bizge bir köp narsani öğretdiniz. Oldu, türlü haller degen. Siz bizge çıkırdınız, men sizden tutup yardım. Siz isen sağ Allah'a aşığa. Hem indi oxirdan aytası sizge kile, hürmetli zal. Hatırlaysizmi, siz bizning birinchi şutkini. Biz sizning bilan o'xshagan. Siz de biz de anani hatırlamayın. Endi oxirdan aytasi kile bek zor rahmetni sizge inşallah. Siz bulmasağız, biz bu finalda bulmayırıq. Siz üstəmə komanda olarak bizni aldınız. İnşallah biz rahmet şu an kureden biz sizge Mamadış televizyonundan üstəmə 0,5 stavka veririz. İşsiz kalmazsınız. Sizin için tam bir katına biz.
Bir qolasım kile ko'ngillardan, bir ko'rasim kile ko'zlaringni. Shoshib tag'in o'ynaysam kile, lakin ketir vaqti biz jita. Bir qo'shasım kile dinlaringdan, hissirasim kulash yuzlaringdan. Jillar bo'lib sarılasım kile, men baxtli bari sizning bilan. Mana hozir endi ketamiz. Sizning bilan besh barmoq hukumat komandasi edi. Rahmat do'stlar. Muhammadish besh barmoq kven komandasi. Alqishlar tag'in bir topqir. Davom etamiz. Tag'in bir komanda, tag'in bir muzikal final qarshi olamiz. Orsha Alsu kven komandasi. Alsu КВН komandasi o'zining muzikalli nomerini taqdim etadi. Güzel, rahim et. Bizning qizu g'imir sezilmaydi o'za, lekin ayda shoir bizni birga. Narsa bo'ldi? Qizlar, finalga hazırlanib, tovushsiz qoldim. Tovushim bitdi. Jirchilarning shulay bo'laydi u. Aha, fonogramadami? Güzel tanışlan buldu. Şu normalni. Biz finalga hazırlandık. Şuna göre plan B jırlayacak Nazlıgül. No men jırlay bilmegen gelir. Oyatqa qolmayım indi. Senin sözlerin Münir Rahmayev'nin kulağına. Yarar Nazlıgül. Sen jırlay almasan, men ansında uyladım. Şuna göre jırlayacak Leyla. Yok kızlar, men jırlay almayayım. Sana nerse buldu? Benim kalgolki gitti. Anlaşılan. Argument. Kim jırlaysa oynaha kızlar? Kim jırlay? To'xta qizlar, tinchlanamiz. O'ylayim bit. To'xtadim, tinchlanamiz. To'xtadim, tinchlan, o'ylayim bit. Men bu finalga aybatlab hazırlandim. Şuna göre qarşı alığız. Bizning chaqirilgan qonağımız jırchi Tataristanning xalq artisti Rustam Zakirov. Ey, o'tsundi. Biz bulay chiylashmagan edik. Men jırlamayım. Men ketdim. Так. Hazır Rüstem abi çıkanga bir kimde aşamayacak kızlar. No bu povod tugul для paniki. Kızım bundaşılarga girek. Bizde minanı puşurga korkuş düşkenin. Anı bitmine Linar Yaşın yazıp jiberdi. Ey, onun bir kaçanda jürley bir yazganı yok. Biz bir biz o jırna jırlap barganda bizni köpşek şortladı. Yolda bulaydı o. Aha, bagajnikdagi sima. Kızlar buldu dedim. Duydum. Bu final arkasında köpme hazırlandık. Men ortam kızlar buldu. Men bit bu final arkasında balalarımı kurgenim yok. Simidelarını topmadım. Tabırga da vakitim yok. Nazlıgül'ge qarağız. Final arkasında nişi kitabığı bitti balakayım. Ник, heybet bitindi. Emin, yok. Kızlar, men de duydum. Men bu final arkasında yigitim bilen ayrıldım. Emin bit bu final arkasında anı zinden alıp gittim. Bu final bizni şu ayırmadı. Gişat, kabahat. Esin hesabında oynaptı.
Сесу. Biz bu final arkasında bilesizmi küpme kış tüktük. Biz hatta tıkırgıya degin iğrendik. Küpmeyi bir tıktık, sattık, onları kulbekler aldık. Biz sırası kulbeklerdeki alaydık. Блин, точно! Biz bu finalga Orçadan 3 gün kildik. Instrumentlarını kütterip. İyi, jitmese işlemiler deli. Рамиль, алқышлар астына. Alkışlar astından. Bulmayın da bulmay bir. Gittik bir gayret, biz нормально все, gittik haydi. Мен de bu final arkasında özümün 2 kızını yoğalttım. Senin bidalar dürtüv. Bu saniyanın tüyleri de kişiler bitindi. Tüm bolyolar oşarga pişireydi. Emine bütünleyi unuttular. Amında final prişom. Da men gıbıman aytam. Barayla gidelim. İşikni yabığız Ali. Mındayla kimler kire başladı. Özüm yapam. Neydi motor kızlar şılı. Edeyiz kızlar şırlıyız. Toşta jırlıyız mı? Şırlıyız kızlar. Sizin bilen jırlıyız mı? Bir gelip şırlıyız kızlar, bir gelip. Doğalaysa edeyiz jırlıyız. Edeyiz şırlıyız. Bir uyun yavladı canımlı, uyun dağıldan kışlıra. Nice yıl yaşap da şayakı, tuyalmazdır indi bu yürek. Utlasan suğa salsın bizne, üzünde bürdürler yanalı. Bu final künüllü mizgiller, janlarda yaz bulup kalalı. Utlasan suğa salsın bizne, üzünde bürdürler yanalı. Final kuvvetli mizgiller, şanlarda yaz bulup kalalı. Sizden için Tatarstan'ın halk artisti Rüstem Zakirov. Hem de Orça'nın Alsu komandası. Alsu KVN komandası Orça rayonu. Şunun bilen bizning muzikal final beygisi oxirina yaqinlashdi. Tamam. Komendimin barliq komandalarni sahnaga chaqiram. Komandalar sahnaga chiqamiz. Hozir endi barliq ig'tibor bizning juri a'zolarini. Qarshi oling'iz do'stlar. Yangi g'asr teleradio kompaniyasi general direktori. Шынап айтканда миңа бүтін командаларда бек ұшады. Қуаты әзірленгендер, дәртлері көрініп тұра, ижат көрініп тұра. Мотор татар тілінде сөйлесесіз барсызда. Бүтін шаян да болды мұнда күле-күле тауыш бітті, қайырлы болсын. Әмма ләкин келешекте міне дәртлеріні юғалтмасқа, әлі міне бүтін дүния біздің командалар жиылғаш, onda da жеңерге барғызады. Мұнда отырып тұрған кішілер барса да жеңуші. Рахмет сізге. Рахмет бек зор. Жауит абый. Hürmetli oyuncular, hürmetli tamaşaçılar, mana bu komandada жылап басып тұрған жігіттерді, қыздарды көргәч көзге яш келді. Шул қадар сәхнәне яратырга кирәк бит җәмәгать. Менә бу балаларның канына сingән шуңа күрә зур итеп рәхмәт. Наил борчылма, мин һәр вакытта да яхшы бәя куйдым. Әле
Мен bu егетті яраттым. Ол типаж. Әлі жамағат Илшат Юнусович депутат болып, меңа визитісін берген болмады. Ол берді. Баршаңызға да зор етіп рахмат айтасы келе. Жынанда мына коллективларының шундай мотор шығыш жасауы, мына жюри ағзаларына шундай ауырлық тудырды. Жынанда барығызға да мотор бәйе бересі келе, барығызда оңған, барығызда болған, талантлы, шуңа көре де нық әзірленгенсіз. Әйінді мына профессионал артистлардың шығып, тағында шу мотор ұйынны бізәуі, мұнсайында жамағат күшлі алқышларға тейін жынанда. Рахмат. Келешекте оңышлар, әйінді жюри ағзаларына сабырлық. Рахмат бек зор, Жәует абый. Давам етебіз. Ленария Муслюмова. Шаяннар тапқырлар клубы енді ол милли мәдәни хәрәкәтләрнең берсе. Шуңа күрә барлык катнашкан халыкка, оештырган халыкка беренче чиратта татар мөхитен булдырган өчен зур рәхмәт. Һәм инде үзеннән көлергә белгән халык, демәк ул проблемаларын да таный. Демәк монда инде интеллект та бар. Шуңа күрә бу инде куандыра гына. Тагын да алга таба үсик. Рахмат бек зур, Ленария. Илнас Сафиуллин. Искиткіш матур финал. Әлеге финал 2020 елда узып, біздің барыбызның да исебездә калырлык финал булды һәм әлеге финал нәкъ менә көлү елмаю белән генә түгел, шундай күз яшьләре белән истә калды дуслар. Һәм шынлап, кабатлап әйткән өчен гафу үтенәм. Менә шундай юморга, сәхнәгә, эшегезгә, шундай шөгыльгә бирелеп эшләгәнегез өчен минем дә бүген тамаклар тыгылды. Беренче мәртәбә ничә ел жюрида утырып, тамаклар тыгылды. Барыгызга да ышандым. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Искиткеч матур, истәлекле бәйрәм бүген. Рәхмәт. Рәхмәт Илнас. Һәм инде Айваз Садыров. Каршы алабыз. Менә бүген әлеге уенда Фәрида апа, Ильяс, Маузира отырған болсалар, меңа қалса алар шушы уеннан, шын күңелдән бик тә қанағат болып, бізге менә барыбызда, менә жюри әгъзалары, тамашачылар күлгәннән дә күбрәк күлеп, куанып утырлар иде командалар өчен. Чөнки әлеге кешеләр үзләренең гомерләрен, монда инде ике мәгънәдә әйтергә була, гомерләрен дә шушы уен өчен жәлләмәгән кешеләр. Ләкин ничек кенә булмасын, уен дәвам итә. Һәм шушы соңгы арадагы булган үзгәрешләргә карамастан, һәрбер команда кемнәрнеңдер якты истәлегенә, кемнәрнеңдер биредә утыручыларның яхшы кәефенә матур уен күрсәттеләр. Айрым алганда Балташ командасы. Сез шушы уенның гомумән соңгы елларның новаторлары идегез, чөнки сез өр-яңа бер жанрда килеп кирдегез. Һәм менә шушы жанрны айрым бер жанрда сезон буе уйнау ул бик кыен әйбер. Гадәттә 1-2-3 уеннан соң инде бу жанрдан тагы да нәрсәдер күрсәтергә авыр, ләкин сез чын мәгънәсендә шушы үзегезнең динамикагызны дөрес юлда алып бардыгыз һәм матур уен күрсәттегез. Кадерле Мәскәүләр, командабыз 87 тапкыр составын алыштыруына карамастан, һәр вакытта да үзегезнең йөзегезне саклап кала алдыгыз. Һәм бу йөзләр әле миңа калса безне, тамашачыларны әле КВНда һәм КВНнан тыш өлкәләрдә күрсәтер. Кадерле Мөслим, бу командалар арасында сез иң яше. Шуңа күрә бу очракта сезгә миңа калса шалындан кала башка хис кичерергә дә ярамый. Чөнки уйлап карагыз,
сездән күпкә өлкәнрәк, сездән күпкә тәҗрибәлерәк ничә команда төшеп калып, сез финалга чыга алдыгыз. Бу инде зур нәтиҗә. Наилгә генә әйтәсем килә, Наил. Хабенскийның интервьюын тыңлаган бар минем. Хабенский әйтә, мин 7 тапкыр театральныйга кирип карадым ди. 1 алмадылар, 2 алмадылар, 3 алмадылар. 7нче тапкырында алганнар һәм Хабенский ул бүгенге көндә Россиянең иң популяр танылган актеры. Шуңа күрә ялгышуларсыз, ниндидер ачы тәҗрибәсе зур уңышка ирешү күңелле дә булмас иде. Менә шушы бүгенге көндәге кайбер моментлар сине тагы да көчлеләндерсен, тагы да зур уңышларга илсен. Һәм бу һичшиксез булачак. Кадерле Мамадыш, сез минем инде менә гомумән уен башыннан бирле фаворитлар булдыгыз. Һәм шушы 5 ел дидегез бит инде, әйме? Мин уйлап торам, мен әйтәм, хәтта дөнья күләм президентлык срогы да уртача 5 ел. Практика күрсәткәнчә 1 ел, 2 ел президентлык срогыннан соң әзер генә ял итеп торып була, һәм кире кайтырга була. Шуңа күрә чын күңелдән сезнең кичкенә генә ялдан соң кайтуыгызны бик телибез дип әйтик әле барлык командалар. Арша инде. Монда минем әйткән һәрбер сүзем сезне яклау булып яңгырар. Бартык шуны гына әйтәсем килә. Арша белән горурланам, Аршаны яратам. Аршада күрешербез. Бик зур рәхмәт, бик матур уен булды. Молодцы. Кем чемпион калыр микән бүген? Сезнең смайликларыгыз. Муслим Кырмыскасы командасы. Елмаябыз һәм Җавит абый елмаябыз. 5 елмая торган смайлик Муслим. Дәвам итәбез. Алсу КВН командасы. Арша шәһәре. Елмаябыз һәм елмаябыз. Дәвам итәбез. Мәскәү шәһәре. Понаехали. Елмаябыз. Илнас елмая, Җавит абый. Уйлап утыра, Җавит абый. Илшат абый елмая. Җавит абый да елмая. 5 елмая торган смайлик. Һәм инде Мамадыш шәһәре. 5 бармак. Барысы да елмая торган смайликлар. Һәм дуслар, Балташ Иремшик КВН командасы. Елмаябыз. Барысы да елмая. Бүген безнең жюри әгъзалары елмая гына. Менә шундый безнең нәтиҗә. Хәзер инде нәтиҗәгә күчәбез, дуслар. 4нче урын. Муслим Кырмыскасы. Муслим районы. Муслим Кырмыскасының директоры бу инде худрук. Менә мондый кеше. Хәерле көн, хөрмәтле яраткан милләттәшләрем, юмор сөюче дусларыбыз. Без бүген бер зур гаилә. Әйдә Шаярт бездә инде бүген Башкортстанда катнашты. Мәскәү өлкәләреннән без инде 35 команда идек. Без чын гаилә һәм без юмор белән яши белгән кеше ул бәхетле халык. Бер-беребезне хөрмәт итеп, дук итеп, татар мәзәген үстереп яшик. Киләчәктә дә бергә булыйк, бердәм булыйк. Менә яшьләребез шулай шатнап торалар. Булар татарның киләчәге. Гомер бик кыска, ләкин аны шулай көлеп, елмаеп үткәрсәң, ул мәңгелек. Һәрбер мизгелнең, һәрбер минутның кадерен белик. Безнең тормыш, сезнең тормыш булды. Безнең ялгыш, сезнең ялгышлар. Югалмаска иде
бу дөньяда сындырмасын иде язмышлар. Рәхмәт сезгә, җирдә булган өчен, милләттәшләр диеп торган өчен. Тагын язсын, бергә яшәргә, без татарлар диеп дәшәргә. Күптән кирәк иде бу шигырь. Рүзел Мингазов. Білігіз, біздің командада үшінші орын бронза Балташ районы Ірімшік КВ командасы. Икенче орын Мәскәү шәһәре Понаехали КВ командасы. Һәм инде, дуслар, әйдә шаяртның сезонында быйыл 2 чемпион! Ура! 2 чемпион! Алсу КВ командасы! Арша чемпион! Бишбармак Мамадыш чемпион! Алкышлар безнең чемпионнарга, дуслар. Менә шулай иттереп безнең әйдә шаярт 2019 сезон тамам. 2нче елга тагын бер сезон башлыйбыз. Әйдә шаярт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!